Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Мәктәп ТВ тапшыруы. Һәм сезнең белән без Әхмәтҗанова Аделина һәм Ибраһимов Нияз. Без сезнең белән бүген Сәле балалар мәктәбе каршында басып торабыз. Мәктәп үз бусагасына дәүге укытучыларын һәм укучыларын 2013 елның 1 сентябрендә кабул итә. Хәзерге вакытта мәктәптә дәресе бара. Әйдә, зәкереңне бинага үтик. Быел мәктәпкә 1 класска 14 укучы килде. Алар тест нигезендә укырга керделәр. Шушы якты, чиста сыйныфта аларны укытучылары Садыкова Гүзәл Илһам кызы каршы алды. Адаптация чорын яхшы үтеп, укучылар ныклы белем үзләштерергә керештеләр. Бүгенге көндә мәктәптә 187 укучы белем ала, 28 укучы районыбыз авылларыннан һәм күрше-тирә районнардан киләләр. 10 укучы мәктәп-интернатында яши. Укытучыларыбыз һәр укучының сәләтен ачу һәм үстерү өстендә ел дәвамында актив эш алып бара. Шуңа күрәдер нәтиҗәләребез дә елдан-ел арта, республика мәктәпләре арасында тоткан дәрәҗәбез дә ныгый бара. Көннең 1 өлешендә төп расписание буенча укысак, көннең 2 өлешендә һәр укучы өчен индивидуаль траектория буенча дәресләр башлана. Индивидуаль траектория безне аеруча кызыксындырган һәм киләчәктә һөнәр сайлауда аеруча кирәк булачак фәннәрне тирәнтен үзләштерү мөмкинлеген бирә. Әлеге эш нәтиҗәсендә 2008-2009 уку елында 2 укучыбыз бердәм дәүләт имтиханын 100 баллга бирүгә ирештеләр. Школа для одаренных детей – это школа, где любят учить и любят учиться. В нашей школе в этом учебном году обучается 187 учащихся. 10 из них проживают в нашем интернате. Эти дети приехали к нам из разных районов нашей республики, и 2 девочек у нас в этом году из Казахстана. И наша цель – расширить границы. Мы стремимся к тому, чтобы в нашу школу хотели приехать учиться дети из всей нашей страны. Ученики нашей школы изучают 5 языков. Это родной язык татарский, русский язык, английский язык, второй иностранный язык – это немецкий и китайский язык. Образование и воспитание в нашей школе дают 35 педагогов. Наши учителя – это действительно пример для подражания нашим ученикам, потому что 7 из них имеют высшую квалификационную категорию, 12 из них – первую категорию. Также в нашей школе есть молодые специалисты. Они очень амбициозны, креативны, творческие, и я верю в то, что их ждет большой успех. Наша школа действительно по праву гордится своими учениками. В прошлом учебном году на всероссийском этапе Олимпиады у нас 4 призовых места, 1 из них победитель. На республиканском этапе 34 призовых места. Это на 7 мест больше, чем в прошлом учебном году. В конце прошлого учебного года наша школа была удостоена благодарственного письма министра образования за высокие показатели в олимпиадном движении. И мы получили грант в размере 1 миллиона рублей на дальнейшее развитие нашего олимпиадного клуба. Также хочу отметить о том, что в последнем номере журнала Института развития образования в номере 2 «Актуальная педагогика» о нашей школе вышла очень интересная статья. То есть здесь были отмечены самые лучшие школы нашей республики, и мы вошли в это число. Это и результат наших единых государственных экзаменов. У нас 2 учеников стали 100-бальниками. Это Кабиров Булат и Сунгатуллина Лиана по химии и по русскому языку. Это хороший, высокий показатель, и я считаю, что каждый родитель именно приходит в нашу школу именно за этими показателями, выбирает школу,
по этим критериям, для того, чтобы их ученик стал успешным как и в школе, так и в будущей жизни. И весь наш коллектив стремится к тому, чтобы те навыки, которые получат учащиеся в нашей школе, пригодились им стать лидерами, пригодились им стать творческими, креативными, умными, порядочными, отзывчивыми людьми. Также я хочу отметить, вы, наверное, сегодня заметили, в нашей школе есть своя эмблема. Эту эмблему придумала наша ученица 8 класса Мухаметова София. На эмблеме изображена сова на фоне флага нашей республики. Она национальной тибетейки. И это значит, что наш коллектив учеников, учителей и родителей стремится к знаниям, стремится к мудрости, стремится к полету мыслей. И, конечно же, каждый из нас патриот нашей малой Родины. Поэтому большое счастье учиться в такой школе для одаренных детей. Мәктәбебез укучыларын республика, халыкара һәм бөтен Россия олимпиадаларында призер һәм җиңүчеләр рәтендә күрү аеруча сөендерә. Ә хәзер 2018-2019 уку елында тормыш иминлеге нигезләре фәненнән бөтен Россия олимпиадасында призер булган укучыбыз Багалиев Данис белән әңгәмәне дәвам итик. Данис, олимпиадада катнашу сиңа нәрсә бирә? Олимпиада катнашу миңа киләчәктә әйбәт уку йортына һәм минем күңел тарткан эш урынына керү мөмкинлеген бирә. Бөтен Россия олимпиадасында җиңү яулау синдә нинди хисләр тудырды? Олимпиада җиңү яулау мине бик сөендерде. Мин дулкынландым. Әлбәттә, мин үземне әти-әниләрне, укытучыларыма бик рәхмәтле. Рәхмәт, Данис. Сиңа алга таба да уңышлар телибез. Сәләтле балалар мәктәбендә төп фәннәр укытылудан тыш, өстәмә белем һәм тәрбия эше буенча актив эш алып барыла. Бу турыда тирәнтен тукталу өчен сүзне тәрбия эше буенча директор урынбасары Гани Вәниса Илгиз кызына бирү урынлы булыр. Рәхмәт, Нияз. Безнең сәләтле балалар мәктәбенең төп максаты ул рухи яктан нык, бар яктан да җитеш һәм сәламәт шәхес тәрбияләү. Шушы максатны күз алдында тотып безнең мәктәбебездә күп яклы эш алып барыла. Без яшүсмерләрдә хукук бозу очракларын булдырмый калу өчен төрле ПДН, КДН, прокуратура вәкилләре белән һәр вакыт очрашулар оештырып торабыз, әңгәмәләр оештырабыз. Шулай ук укучыларда юл йөрү кагыйдәләрен үтәтү максатыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре белән тыгыз элемтәдә торабыз. Шулай ук безнең сентябрь аенда республика күләм яшь юл йөрү кагыйдәләрен үтәүчеләр бәйгесендә безнең мәктәпнең ЮИД командасы призер булып кайтты. Укучыларыбызның күз аллауларын киңәйтүдә түгәрәкләр әһәмиятле роль уйныйлар. Мәктәптә 12 түгәрәк ел дәвамында нәтиҗәле эшләп килә. Мозаик сәнгате, хореография, авторлык мөгъҗизасы, акладья, яшь эколог, олимпийцлар, волейбол, яшь патриот, яшь техник, халык моңнары, оста куллар, вокал түгәрәкләренә йөрүче укучылар даими төрле ярыш конкурсларда катнашып, уңышларга ирешеп торалар. Мин бу бию түгәрәгенә
3 ел йөрим. Монда бик күңелле. Монда 2-нче, 3-нче, 4-нче класслар йөри. Монда Миләүшә Гайфуллина безгә бик матур биюләр өйрәтә. Без хәзерге вакытта Золотой каблучок конкурсына әзерләнәбез. Анда бик күп бию коллективлары булачак. Без эт булып киенәбез. Ул ноябрь аенда була. Миңа бик ошый монда йөрү. Хәзер мозаика сәнгате белән якыннан танышып китик. Безнең эшчәнлекнең төп максаты укучыларда кичәштән бак моториканы үстерү. Әлеге төр сәнгате белән таныштыру аларны.
Минем уйлавымча, балалар туган якның тарихын, аның милли йолаларын кече яшьтән белеп үсәргә тиешләр. Без узган уку елыннан программага керттек. Татар язучыларының әсәрләре буенча төрле панулар ясыйбыз. Сез аны күрерсез күргәзмәдә. Һәм без татар халкының милли бизәкләрен җыя башладык. Бу түгәрәккә йөри 5-нче, 6-нчы, 7-нче класс укучылары бик тә яратып, теләп йөриләр. Без төрле конкурсларда катнашабыз. Леге шәнлек Татарстанда бездә генә. Мин итальянец мозаичисты Марко Браурда укып кайттым. Ул миңа бу төр сәнгатен өйрәтте. Үземә дә бик ошый. Аделина, кара инде матур корабль. Моны инде безнең мәктәп музеена район башлыгы Раис Нургалиевич бүләк иткән. Монда шулай язылган. Әйе, безнең мәктәптә хәрби диңгез флоты музее эшләп килә. Әйдәгез, без сезне әлеге музей белән таныштырып китик. Әлеге музей эшчәнлеге 2006 елда башланып китә. Музейыбыз шактый яшь булса да, экспонатларның күптөрлегенә игътибар итегез. Чыгышы белән Саба районы кешесе, Урта Саба авылы кешесе Мардан Виталий Валентинович үз инициативасы белән безнең мәктәптә музей ачарга теләк белдерде. Ул вакытта бу бина 2-нче номерлы урта мәктәп исемен йөртәдер. Соңыннан кадетлар мәктәбе булып китте. 2013 елдан Сәләтле балалар мәктәбе исемен йөртә. Виталий Валентинович Татарстан Республикасы хәрби диңгез ветераннарының почетлы рәисе, хезмәт ветераны. 16-нчы мотоукчы полкы улы, Татарстан Республикасының ат казанган эшлеклесе, старшина, Тын океаны флотының морягы, су астында көймәсендә хезмәт иткән якташыбыз. Шулай ук монда үзебезнең район егетләре, район бөркетләре хезмәт иткән урыннарыннан алып кайткан кадерле истәлекләрен дә безнең музейга тарихта калсын өчен мәңгеләштерергә бүләк итеп калдырдылар. Дембель альбомнары, бескозыркалар, хортлар, булар барысы да районыбызның диңгез флоты солдатларының кадерле истәлекләре. Музейга без балалар һәм укытучылар белән батырлык, кыюлык дәресләре үткәргәндә төшәбез. Билгесез солдат көне, ватанны саклаучылар көне, ватан геройлары көне музейдагы информацион сәгатьсез үтми. Укучылар фәнни эзләнү эшчәнлегендә алып баралар. Мәктәп тормышының аерылгысыз бер өлеше булып торган фәнни эшчәнлек дә бездә һәр вакыт үсештә, үзгәрештә, алга бара. Уку елы барышында фәнни гамәли конференцияләрдә дә актив катнашалар. Мәктәбебездә ел дәвамында район, республика күләм семинарлар, конференциялар, бәйгеләр оештырыла. Ел саен мәктәбебез базасында халыкара фән һәм мәдәният, яңа караш, фәнни гамәли конференциясе үткәрелә. Әлеге чарада дөньяның төрле илләреннән укучы һәм студентлар катнаша. Агымдагы уку елында татар теле укытучылары өчен республика күләм семинар киңәшмә үтте. Бигрәктә якын шулысы кырларым өстеннән искән җилләргә хәтле сусы тезләнәм чишмәләреңә Укучыларның күз аллауларын киңәйтү, өстәмә белем һәм тәрбия бирү максатыннан быелгы уку елында һәр атна билгеле бер тематика белән бәйләнде. Мәсәлән, мәктәп һәм гаилә тыгыз элемтәдә эшләгәндә генә уртак нәтиҗә уңай булуны истә тотып, һәр ширекнең соңгы атнасы әти-әниләр атналыгы дип игълан ителде. Әлеге атналыкта әти-әниләребез укучылар өчен төрле дәресләр, сыйныф сәгатьләре, спорт ярышлары, остаханәләр үткәрәләр, ачык ишекләр көнендә актив катнашалар.
Әлеге атналар кысаларында без әтиәннәрнең ярдәм һәм игътибарын аеруча да тоябыз. Моның өчен без аларга рәхмәтлебез. Республикабызда каршылыкларга тарыганнар өчен психологик үзәкләр эшләп килә. Шуларның берсе безнең мәктәптә орнашкан. Әйдәгез әлеге үзәкне эшчәнлеге белән танышып китик. Әлеге психологик үзәк 3 яшьтән 18 яшькә кадәр балаларга ярдәм күрсәтә һәм шулай ук аларның әти-әниләренә һәм педагоглар өчен һәм безнең бу үзәктә психологик диагностика һәм профилактика юнәлеше буенча эш алып барыла. Психологик үзәк ел дәврендә гомум белем бирү учреждениеләренә психологик институтлар белән чыга. Анда укучылар, әти-әниләр, педагоглар белән төрле темаларга тренинглар үткәрелә. Тренингlardan тыш ППМС үзәк мәктәпкәчә белем бирү, гомум белем бирү учреждениеләренә педагоглар һәм ата-аналар белән семинарлар, мастер-класслар, түгәрәк өстәлләр оештырыла һәм ата-аналар өчен алар борчылган сораулар буенча җыелышларда чыгыш ясыйбыз. Сенсор бүлмә органнарга тәэсир итүче стимуляторлар белән җиһазландырылган һәм югары психик функцияларны үстерүгә юнәлдерелгән бүлмә. Сенсор бүлмәсе баланың тормышын уңай эмоциялар белән тулыландыра. Бу үз чиратында аның гомуми хис-тойгыларының һәм психоэмоциональ халәтен яхшырта. Шулай ук аның тормыш активлыгын һәм барлык эшчәнлек төрләренә мотивациясын арттыра. Вакыт сизелми дә үтеп киткән. Әле сөйләр шактый иде бит. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез сәләтле балалар мәктәбе тормышы белән сайтыбыз һәм Instagram шилтәре аша да танышып бара аласыз. Ә без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.